Козлов урамындагы менә бу төз ябалдашлары җәелеп үскән декоратив агачка һәркем сокланып үтә. Каштан агачы шәһәребезгә аерым матурлык биреп шау чәчәктә утыра. Хәзер бу урын күпләрнең фотосурәткә төшү өчен яраткан урынына әйләнде. Очень нравится, очень... Миңа бик ошый, Нурлатта сирәк очрый торган агач бу. Ул язын бик матур чәчәк ата, көзен исә чикләве кебек орлыклары була. Бу конский каштан дип атала. Ул буыннарга бик файдалы. Это конский каштан. Вот посмотрите, какой красивый. Карагыз әле, нинди матур агач, аңа карыйсың да тормышка сөенәсең. Бик матур, бу урамда йөргәндә һәр вакыт сокланып үтәм. Әлеге каштан агачын 35 ел элек үз йорты каршында Зоя Васильевна Галкина утырткан. Алдан агач биегрәк үссен өчен аска ботакларын чистартып торган. У нас у соседей сын приезжал с Украины. Күршебезнең улы Украинадан 5 чикләүгә алып кайтты. Алар аны үз җир кишәрлегендә утырттылар. Әмма соңрак үсә төшкәч, йорт башлыгы мондый агач кирәкми диде. Бишесе дә шытып чыкты бит әле. Шуннан күршеләргә өләштеләр, берсен ишек алдына утырттылар. Ә без ирем, улым белән бергә менә шушында утырттык. Улыма ул чагында 5 яшь иде. 20 апрельдә күчереп утырттык без. Һәм бу каштанга инде 35 ел. 5 мая. Зоя Галкина гомере буена Нубыерда геолог булып эшләгән. Чәчәкләр үстерергә яраткан ханым өй янында гөлбакча иткән. Ә бу каштан агачы Яшьлек микрорайонында бер йорт каршында үсә. Үзәк паркта исә айрым каштан агачы аллеясы барлыкка килде. Хәзер ул халыкның яраткан ял итү урыны. Бүгенге вәзгыятькә бәйле халык маскалар киеп йөрсә дә, әлеге декоратив агачның шәм кебек хуш исле чәчәкләрен иснәү өчен аны вакытлыча гына салырга туры килә. Каштаны просто... Каштаннарны бик яратам мин, бик ямьле, чәчәкләре матур, төз булып үсәләр. Разрослись, цветут красиво. Каштан матурлык өчен генә түгел, умарталарга бал җыю өчен дә менә дигән агач дәвалау үзлекләренә ия. Аның табигатьтә 15 төре билгеле. Көньяк агачы булса да салкыннарга чыдам, шуңа да безнең җирлекне үз итүе тикмәгә түгел.